Исәнмесез, хөрмәтле тамашачыларыбыз. Без бүген тапкырлык турында сөйләшәбез. Татар төрки халыкларының тарихында тапкыр кешеләрне төрлечә атап йөрткәннәр. Мәсәлән, һәр руда, һәр авылда, һәр төбәктә андый тапкыр кешеләр була торган булган. Аларны безнең якларда чәчәннәр, яки мәсәлән Казакстан якларында андый кешеләрне акыннар дип атап йөрткәннәр. Үзбәкстан якларында бакшылар дип атап йөрткәннәр. Әлбәттә, безнең бу атамалар уртак атама. Безнең төбәктә кайсы вакытта төрлечә атап йөрткәннәр. Гомумән, андый кешеләр сказительләр диләр, мәсәлән. Ике төбәк тапкыр кешесе очрашкан, 2-3 төбәк тапкыр кешесе очрашкан һәм алар, мәсәлән, уен коралларында ярышканнар. Мәсәлән, берсе бер төрле ритм уйный, икенчесе шул ритмны кабатларга тиеш. Яки тагы да яхшырак итеп уйнарга тиеш. Гадәттәгечә мондый уен кораллар думбра булган, сирәгрәк кылкыбызда уйнаганнар, яки сирәк бәрмә уен коралларын кулланганнар. Бу үзенә күрә бер тамаша булган. Халык җыелган, халык күзәтә торган булган һәм инде бәя биргәннәр. Урыннар да бирә торган булганнар. Мәсәлән, безнең мәшһүр шәхесебез Нәкый Исәнбәт мондый күренешләрен язып алган, табышмакларга әйләнгәннәр алар. Без хәзер сезнең белән шундый бер күренешне карап китәбез. Бу шундый композиция, әйтеш дип атала, моны риваят этно төркеме башкарачак. Менә күз алдына китерегез, бер тапкыр кеше чишән дип әйтик инде, табышмак әйтә, икенче чишән тапкыр кеше аңа җавап бирергә тиеш. Һәм аннан соң алар рольләр белән алышыналар. Уен коралларында уйнап, бу үзенә күрә шундый бер кызык күренеш. Әйдәгез бергәләп карап китик. Риваят төркеме рәхим итегез. Рәхмәт. Күрәсезме, үзенә күрә бер кызыклы композиция.
Әлбәттә, монда инде кизләү дә кулланылды. Тагы да кызгырак булсын өчен. Ә бүгенгә сәхифәбезне төгәллибез. Киләсе очрашуларга кадәр.